Әшһәду ан ла илаһа илляллаһ вә әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыклар белән тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә, сөекле юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, безнең өчен гомере буе җан атып яшәгән, өммәтем дип яшәгән, өммәтем дип бу дөньядан киткән һәм кыямәт көн җитеп, башын күтәргәннән соң, бөтен мәетләр каберләрдән кубарылып чыккан вакытларда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Аллаһ Тәгалә каршысында шулай ук өммәтем дип шәфәгать кылачак. Ягъни өммәтен яклар өчен тырышачак. Шушы сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Бөтенегезне дә, һәр барчаларыгызны да шушы җир йөзендәге иң олы бәйрәм Корбан гаете белән сезне тәбрик итәм. Аллаһ субханаһу ва тәгалә безнең ихластан, ягъни үзенең ризалыгы өчен кылган барча изге гамәлләребезне, чалган корбаннарыбызны, әйткән зикер һәм тәсбихларыбызны, тәкбирләребезне кабуллардан кылса иде. Чалыначак корбаннарыбызны, ниятләгән корбаннарыбызны башкарып чыгып, үзенең рәхмәтенә ирешеп, кыямәт көннәрендә аның үзенә якын булып, үзе вәгъдә иткән җәннәтләрдә очрашуларны да Аллаһ Раббыбыз насыйп кылса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтте, җәмәгать, Коръәндә бер аять дөньяда яшәвебезнең бөтен бөтен мәгънәсен аңлата торган аять бар. Дөньяда яшәвебезнең бөтен мәгънәсен аңлата. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун." Мин, ди Аллаһ Раббыбыз әйтә, җенне, ди, һәм кеше затын иллә мәгәр үземә гыйбадәт кылыр өчен генә яралттым. Бүтән максат юк. Менә безнең дөньяга килүебезнең максаты Аллаһ Тәгаләнең бер үзенә генә гыйбадәт кылу. Ә нәрсә ул гыйбадәт? Гыйбадәт ул җәмәгать коллык күрсәтү. Эй Раббым, мин синең әмереңә буйсындым. Ни теләсәң, шуны боер миңа. Мин шушыны эшләргә әзер дип әйтү. Менә бу гыйбадәт була, җәмәгать. Коллык күрсәтү. Хаҗилар хаҗга барган вакытларында, хаҗ вакытларында әйтәләр ләббәйк Аллаһумма ләббәйк дип. Нәрсә дигән сүз ләббәйкә? Эй Раббым, мин синең каршыңда, Раббым. Мин синең каршыңа килдем дип әйтәбез. Боер, Раббым, мин синең бөтен әмреңә буйсынырга әзермен, дип. Менә, җәмәгать, шушы Корбан гаетенең асылында нәрсә ята? Гыйбадәт кылу. Корбан дигәч, нәрсәне искә алырга тиешлебез? Кемне искә алырга бурычлыбыз? Аллаһ Тәгалә безгә гыйбрәт иттереп Ибраһим пәйгамбәрнең кыйссасын сөйли. Гыйбрәт иттереп. Аллаһ Тәгалә әйтә: Из калә ләһу раббуху әслим. Аллаһ Тәгалә әйтте ди, үзенең колы, үзенең пәйгамбәре Ибраһимга, үзенең яраткан бәндәсенә, үзенең яраткан пәйгамбәренә әйтте: "Әслим, мөселман бул". Без әйтәбез мөселман, мин мөселман дип әйтәбез. Аллаһ Тәгалә әйтте, миңа тапшырыл. Әслим дигән сүз миңа тапшырыл. Урысча әйткәндә покорность. Миңа покорись. Бөтен җаның һәм тәнең белән ди. Әслим дип әйттек ди. Һәм без әйтәбез, мин мөселман. Менә без җәмәгать, мин мөселман дигән вакытта Мин Аллаһ Тәгаләгә җанымны һәм тәнемне тапшырдым. Бөтенесе дә Аллаһ ризалыгы өчен дип әйтәбез. Аллаһ Тәгалә әйтә: Кул әйт, эй Мухаммәд пәйгамбәрем ди, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Өммәтеңә әйт ди. Үзең дә бел һәм өммәтеңә әйт, шулай дип әйтсеннәр, шулай дип яшәсеннәр ди. Карагыз, инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил аләмин. Эй Мухаммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әйт үзеңнең өммәтеңә, минем укыган намазларым дип әйт, ди. Һәм алар да шулай дип әйтсеннәр, минем укый торган намазларым, биш вакыт намаз. Иң мөһим әйбер, иң мөһим гыйбадәт. Шуның өчен иң беренче башлый аны Аллаһ Тәгалә. Кемнең намазы юк, биш тапкыр намаз. Аны хәтеребезгә салып куйык. Биш тапкыр намаз, фарыз. Биш вакыт намаз. Кемнең намазы юк, аның Аллаһ Тәгалә белән элемтәсе юк. Әйт, ди, минем укыган намазларым вә нусуки, дини йолаларны үтәвем, корбан чалуым, дини йолаларны үтәвем, калган йолаларны үтәвем, вә мәхьяя, игътибар итегез, җәмәгать, өченчесенә, минем яшәвем, Минем туганнан алып, балигъ булганчыга хәтле башлап, үлгәнчегә хәтле тормышым, яшәвем, вә мәмәти һәм үлемем лилләһи. Кем өчен? Аллаһ өчен дип әйтте. Лилләһи, нинди Аллаһ? Раббил галәмин, галәмнәрнең тәрбиячесе булган Аллаһка буйсынып, аның ризалыгы өчен бөтен барлыгымны, намаз уку, дини йолаларны үтәвем, яшәвем һәм үлемем бөтенесе дә Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ риза булмаган бер эшне дә эшләмим дип әйтте. Һәм менә без, без моны җәмәгать, пәйгамбәребез генә түгел, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, без моның бөтенесе, бөтенебез дә әйтергә тиеш. Һәм шушынарга тәңгәл китеп, туры китереп яшәргә тиешбез. Менә корбан чалуның мәгънәсе. Ибраһим алейһиссәламгә шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтте: "Әслим Калә әсләмту ли раббил галәмин. Ибраһим галәйһиссәлам әйтте, Мин Раббым Аллаһка, галәмнәрнең Раббысына тапшырдым үземне. Бирелдем. Шуннан соң, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә аны сыный. Ничек сыный? Беренче, гомер буе 90 яшенә җиткенчегә хәтле бала бирми. Җәмәгать, бу бит кыйсса, бу легенда түгел. Бу Коръәндә, җәмәгать, Коръәндә Аллаһ Тәгалә безгә гыйбрәт өчен сөйли. Үзенең колы, үзенең сөекле пәйгамбәре хакында 90 яшенә хәтле баласы юк. 90 яшенә җиткән вакытта, шушы яшь тирәсендә Аллаһ Тәгалә анарга бала бирде. Хәзер карагыз, җәмәгать, гомер буе көткән баласы ул аның. Аңа хәтле бит Аллаһ Тәгалә анарга әйтте, мин миңа буйсын, миңа тапшырыл, әслим. Ул әйткән иде, мин мөселман булдым дип. Мин бирелдем сиңа, Раббым, бөтен барлыгым белән бирелдем сиңа дигәч. Шушы бала җәмәгать, әнә балалар утыра каршыларыбызда. Кул астына керә башлаган вакытта Әни әтисенә булышып йөри торган вакытта, Улым, теге әйберне алып кил, улым, бу әйберне алып килеп бир әле, дип әйтеп, газиз улы, күз нуры, бердәнбер. Шушы бала йөгереп йөри, күз каршысында ул аның иң кадерле җәмәгать, иң кадерле җан иясе, иң кадерле әйберсе дөньяда. Күз алдына китереп буламы берәр кадерле әйбереңне тагын? Җимешем, йөрәк җимешем дип әйтәбез балаларыбызга. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Икенче сынау белән Аллаһ Тәгалә сынады үзенең пәйгамбәрен. Без бит моны җәмәгать гел уйламыйбыз, никтер. Ни өчендер без аны хәтеребездән чыгарып җибәрәбез. Без моны кат-кат уйлап, беркем дә булмаган вакытта шушы вакыйганы уйлап утырыйк әле. Ибраһим алейһиссәлам шушы инде үсеп килә торган күз нуры янында йөгереп йөри торган малае, баласы Шушы вакытта Аллаһ Тәгаләдән әмер килә. Бер вакытны шушы малаен чакырып ала да әтисе, Әй улым, ди, Аллаһ та Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәбәр итә. Калә я бунайя Инни ара фил мәнами әнни әзбәхука фәнзур маза тара. Эй улыкаем, эй улчыгым, улым гына да түгел. Эй улыкаем, шундый мөрәҗәгать, баласына шушындый мөрәҗәгать. Аллаһ Тәгаләдән миңа әмер килде. Я төш күрә. Бу без күргән төш түгел, ул пәйгамбәрләр күрә торган төш, җәмәгать. Ул Аллаһ Тәгаләнең әмере икәнлеген аңлый. Аллаһ Тәгалә әмер итә. Эй, улыкаем, ди. Мин төшемдә күрәм, ди. Аллаһ Тәгалә әмер итә, ди. Төшемдә сине чалганымны күрәм, ди. Чалганымны күрәм, ди, җәмәгать. Фанзур. Улым, кара әле, ди. Мәзә тара? Нәрсә уйлыйсың? Ничек уйлыйсың? Монда җәмәгать Ибраһимга гына түгел, малаена да сынау. Һәм шушы малайның, шушы изге баланың да нинди дәрәҗәдә тәрбияле икәнлеген күрсәтә. Әтисе шушындый тәкъдим ясый. Улы ничек җавап кайтара? Берәр бала, Ты что, с ума сошел, что ли, дип әйтер иде. Ибраһим алейһиссәлам гомере буе бала сораган вакытта әйтте, Рабби һәбли минәс салихин. Эй Раббым, изге бала бир миңа дип сорады. Аллаһ Тәгалә аңа изге бала бирде. Хәзер карагыз, ике арада нинди сөйләшү бара. Диалог. Малае җавап кайтара. Я әбәти, эй әткәем ди. Хәзер карагыз. Эй әткәем. Эй әтием түгел. Эй әти дә түгел. Эй әткәем. Я әбәти, ифгаль ма ту'мар. Сиңа Аллаһ Тәгалә ничек әмер иткән, шушыны эшли күр. Менә бу җәмәгать мөселман бул. Сәтәҗидуни иншааллаһу минас сабирин. Мине сабыр итүчеләрдән табарсың. Эй әткәем, сабыр итәрмен, түзәрмен, ди. Әтисенә җавап кайтара. Улы шушылай җавап кайтара. Һәм мөселманлыкның нинди икәнлеген Аллаһ Тәгалә белгертә, Фәләммә әсләмә вә тәлләһу лилҗәбин. Икесе дә Аллаһның әмеренә буйсынганнан соң, ди. Тапшырылганнан соң, ди. Менә вә фәләммә әсләмә, икесе дә тапшырылдылар Аллаһ Тәгаләгә. Менә җәмәгать мөселманлык. Аны яткырды, ди, йөзен аска таба каратып. Шушы вакытта онытмаска кирәк әти кешенең йөрәге ничек өзгәләнгәнен. Маңгае белән аска яткырды. Ягъни йөзенә карамас өчен. Аллаһ өчен, Аллаһ Тәгалә иң беренче дөньяда яшәгән вакытыбызда беренче урында безнең Раббыбыз, безнең сөекле Раббыбыз Аллаһ Тәгалә беренче урында торсын дигәнне аңлата. Кулына бит хәнҗәрне алган, хәнҗәр кулында үткән хәнҗәр. Шушы вакытта вәнәдәйнәһу ән я Ибраһим. Аллаһ Тәгалә әйттек ди, кычкырдык ди. Ягъни пәйгамбәрләргә кычкыра торган кычкыру белән кычкырдык. Аны башкалар ишетми. Аллаһ Тәгалә анарга кычкырдык ди, өндәдек ди анарга ди. Кад саддакта ру'я. Вә кәзәликә нәҗзил мөхсинин. Расладың ди төшеңне. Расладың миңа нинди дәрәҗәдә бирелгәнеңне, тапшырылганыңны расладың ди, эй Ибраһим. Калдыр улыңны ди. Без шушылай иттереп ди изгеләрне бүләклибез ди. Җибәрә вә фәдәйнәһу бизибхин азыйм бер олы бер корбан белән аны алыштырдык ди, фидия кылдык. Улын калдырдык. Эй, Ибраһим, миңа нинди дәрәҗәдә бирелгәнлегеңне аңладык, аңладың, аңладым, күрдем, расладым. Калдыр улыңны, чалыгыз шушы тәкәне дип җибәрә. Җәбраил галәйһиссәлам тәкәне алып килгән. Каршыларында әтиле-уллы шушы бәладән коткардык, ди Аллаһ Раббыбыз. Бу бәла, зур сынау. Каршыларында тәкәне күргәч, шатланып, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә иллаллаһу, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хәмд дип тәкбир әйтәләр җәмәгать икәүләп. Шатлык. Ләкин икесе дә риза булдылар. Ул аны чалырга әзер иде һәм чала да иде. Нәрсәне аңлата бу? Иң сөекле, нәрсә генә булмасын синең өчен сөекле, шушы сөекле булган нәрсәңне Аллаһ өчен корбан ит, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен корбан итәргә әзер бул дигәнне аңлата. Аллаһ Тәгалә безне сыный. Хәзер безне сыный. Син, эй адәм баласы, ди, нәрсәне минем өчен корбан итәсең, ди. Җәмәгать, без гомеребез буе гел корбан итәбез. Укырга кергән вакытларыбызда да гомерләребезне корбан итәбез. Иртәдән кичкә хәтле эшләп тә гомерләребезне корбан итәбез, теләгәнебезгә ирешер өчен. Берәр кеше бизнес ачса, шушы бизнеска бөтен акчасын куеп бетереп, уңыш өмет итә. Чәчәбез, утыртабыз. Урысча әйткәндә, рисковать та итәбез, теләгән максатларыбызга ирешер өчен. Корбан. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, җәмәгать, Аллаһ миннән риза булсын дип нишлибез? Менә карыйк, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә атнасына бер тапкыр җомга намазын фарыз кылды. Атнасына бер тапкыр җомга намазын ирләргә, хатын-кызларга түгел, ирләргә фарыз кылды. Аллаһ Тәгалә әйтә, Эй, бәндәм, миңа тапшырылдың, мин мөселман, дигән бәндә ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману, иза нудия лис-салати мин яумил җумъати фас'ау иля зикриллаһи ва зарул бәй'." Бөтен дөнья эшләрегезне калдырыгыз да, корбан итегез шушы вакытыгызны ди, бер сәгать вакытыгызны, бер сәгать вакыт уза инде. Корбан итегез үзегезнең вакытыгызны ди. Килегез Аллаһ йортына мине зикер итәргә. Корбан итегез үзегезнең, эй, кызык эш бара шушындый кызык эш вакытында ташларга да китәргә. Җомгага. Бу җәмәгать рәхәтләнеп эшли торган эш. Шушы әйберләр турында сөйләгән вакытта Ибраһим алейһиссәлам турында онытмыйк. Малаен корбан итәргә әзер булганлыкны онытмыйк. Корбанлыкларыбызны каршыларыбызга кыйблага таба яткырып, Бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дигән вакытларыбызда, Эй Раббым, бу корбанны миннән, минем гаиләмнән кабул ит дигән вакытларыбызда шушы әйберне күз алдына китерик Ибраһим алейһиссәламның кыйссасын. Йокыларыбызны корбан итәбезме? Кайбер кешеләр көндез намазга чакырган вакытта вакытым юк бит диләр. Я ул печәндә, я җиләктә, я юлда, я тагын каядыр. Эштә. Бик әйбәт. Адәм баласы мәшгуль булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә карый, минем ризалыгым өчен вакытыңны корбан итеп киләсеңме мәчеткә? Ул әйтә, вакытым юк ди инде. Ә иртә белән кояш чыкканчы мыш-мыш килеп йоклаган вакытыңда синең вакытың бармы, юкмы? Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп, йомшак, җылы түшәгеңне калдырып, менә корбан! Менә бу корбан, җәмәгать! Йокыңны корбан ит! Рәхәтләнеп, миңа төнлә йокларга күркәм, тыныч төннәрне биргән. Ләззәтле йокыларны биргән, сәламәтлегемне биргән, иртән торып, киемнәремне киеп, эзләп табарлык миңа күз карашы биргән, күз биргән, ишетергә колак биргән, сөйләргә тел биргән, атлап йөрергә аяклар биргән, дип әйтеп, шушыларны искә төшереп, Шатланып, шатланып шушы вакытларда корбан итәбезме үзебезнең вакытларыбызны? Менә җәмәгать ул корбан кайда. Әгәр менә шушы әйбер, менә шушы вәгазь, менә шушы дәгъват барып җитсә менә шушы калебкә, Ул бик әйбәт нәтиҗә булачак. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Я әйюһәлләзина аману, ла такуну кәлләзина калу сами'на ва хум ла ясмаун." Эй мөмин мөселманнар! Ишеттек дип әйтеп, ишетмәгән кешеләр кебек булмагыз ди. Әгәр менә шушыларны тыңлап, гамәлдә куллана башласа адәм баласы, бу кеше чынлап та ишеткән була. Әгәр дә тың, шушыны ишетеп тә, чыгып китеп, бу гаеттән чыгып китеп, икенче гаеткә хәтле, ураза гаетенә хәтлеме гомер булса, гомер бирсә Аллаһ Тәгалә, гомеребезне бирсә, корбан гаетенә хәтлеме, бернинди үзгәреш булмаса, намазга басмаса, җомга намазына килмәсә, җәмәгать намазларына килә башламаса, Бу кеше ишетмәгән, ул тыңлаган гына. Ул тыңлаган гына була җәмәгать. Әгәр дә үзгәреш булса, ул ишеткән. Ни өчен? Чөнки ул калебе белән ишеткән. Аллаһ Тәгалә ишетү белән тыңлауны аерма белән китерә. Әлләзина ястәмигунал кауля фәяттәбигуна әхсәнә. Алар, ди, колак салып, ди, күңел биреп тыңлыйлар, ди, Аллаһ сүзләрен, ди, һәм иярәләр, ди, Аллаһ сүзенә, ди. Икенче төрле аннары тагын карау бар һәм күрү бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва тарахум янзуруна иләйкә ва хум ла юбсирун." Сиңа алар карап, син аларны күрәсең ди, сиңа карап торалар ди алар ди. Ләкин күрмиләр ди. Күзләр җәмәгать, әгәр кешенең ике күзе дә маңгай күзе сукыр булса, Ләкин Аллаһ Тәгалә аны сукыр дип атамый. Кешенең ике колагы да саңгырау булса, ишетми торган булса, Аллаһ Тәгалә аны саңгырау дими, ишетү, ишетмәүче дими. Әгәр дә ул туры юлда булса, әгәр дә ул Аллаһ юлында булса, Аллаһ кушканнарны үти торган булса, бар шушындый дөм сукыр кешеләр, бар шушындый саңгырау кешеләр. Алар намаз да укыйлар, ураза да тоталар. Сукыр килеш, бармаклары белән капшап, Брайль стиле белән системасы белән язылган Коръәннәр бар. Бармаклары белән капшап Коръән укырга өйрәнәләр. Сукырлар. Саңгыраулар вәгазь тыңлыйлар. Колаклары ишетми, ләкин вәгазь тыңлыйлар. Ничек итеп тыңлыйлар алар аны, җәмәгать? Калебләре белән тыңлыйлар. Ишетәләр калебләре белән. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фә иннәһә ла тәгъмәл абсар, вәләкин тәгъмәл кулубу аллати фис-судур." Күзләр алар сукыр түгел ди. Ләкин сукыр ул ди калебләр ди, йөрәкләр ди сукыр. Калебкә барып җитми. Шуңа күрә җәмәгать менә шушы кыска гына шушы бәйрәм вәгазендә мин сезгә үземә дә һәм сезгә дә шушы нәсихәтне җиткерәм. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылыйк. Аллаһ Тәгаләгә итагать итик, чын мәгънәсендә итагать итик. Гомеребез буе, иртә белән әгәр дә кояш чыкты икән, уяндык икән, күзләребезне ачтык икән, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп, Әлхәмдүлилләһ дип әйтик. Чөнки ул безгә гыйбадәт кылырга тагын бер көнне бирде. Ишетик шушыны, аңлыйк, гыйбрәтләник, вәгазьләник. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә Коръәнне бирде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә. Шуның өчен Коръәнне бирде, безгә туры юлны күрсәтер өчен. Әгәр җәмәгать кеше әзрәк начаррак күрсә, анарга күзлек язалар, күзлек. Күзлекне кия дә, рәхәтләнеп укый башлый, рәхәтләнеп күрә башлый. Менә бу дин. Начар күрүче кешеләргә күрүләрен яхшыртыр өчен динне бирде Аллаһ Тәгалә. Ләкин карагыз, әгәр дә кешенең, мисал, ике күзе дә дөм сукыр булса, нинди генә көчле күзлек бирсәң дә, ул күрә аламы? Әгәр дә аның менә мондагы колакка килә торган ишетү нервылары бөтенләй өзелгән булса, нинди генә көчле ишетү аппаратлары куйма аның колагына, ул ишетмәячәк. Ничек шушылай томалана кешенең калебе? Аллаһ Тәгаләгә каршы килү, гөнаһларны эшләү аркасында кешенең калебе томалана. Кәллә бәл рана аля кулубихим ма кану яксибун. Кәсеп иткән гөнаһлары өчен ди, аларның калебләре томаланды ди җәмәгать. Гөнаһлардан сакланырга. Аллаһка итагать итәргә, менә шул вакытта калебләребез Аллаһ Тәгаләнең шифалы сүзләре белән сугарылачак, калебләребез тереләчәк шушы вакытта, җәмәгать. Үзебезне һәлак итмик. Үзебезне хур итмик. Дөнья өч көнлек, уза да китә, җәмәгать. Ахирәтебез бар. Аллаһ каршында басып җавап бирәсебез бар. Чын мәгънәсендә үзебезне Аллаһ Тәгаләгә корбан итеп яшәсәк иде, җәмәгать. Аллаһ Тәгаләгә якын булсак иде. Аның сөекле бәндәләре булып яшәсәк иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар насыйп итсә иде. Җаннарыбызга тынычлык, тәннәребезгә саулык, сәламәтлек. Төрле яман авырулардан, куркыныч чирләрдән Раббым Аллаһ үзең сакла. Балаларыбызга бәхет тәүфик бир. Һидаять бир. Гаиләләребезгә татулык бир. Тормышларыбызга бәрәкәт бир. Безне хәвеф-хәтәрләрдән, бәла-казалардан, кайгы-хәсрәтләрдән үзең сакла. Хәерле, шифалы яңгырларың белән безне сөендер, Раббым. Раббым Аллаһ, үзеңнең каршында тәүбә кылабыз. Үзеңнең каршында гөнаһларыбыз өчен гафу сорыйбыз. Шушы мөбарәк булган шушы изге көннәрдә безнең хата гөнаһларыбызны гафу кыл. Изге гамәлләребезне кабул кыл. Үзебезне, малыбызны, гомеребезне, тормышыбызны үзеңнең ризалыгың өчен корбан итеп, үзеңнең ризалыгың өчен кулланып яшәүләрне Раббым Аллаһ үзең насыйп ит. Вальхамдулиллахи раббил аләмин. Җәмәгать гает намазына ниятлибез. Ике рәкәгать гает.